алар барысы да җиңүче. Чүпрәле районының алтын физик тәрбия һәм сәламәтләндерү үзәгендә мөмкинлекләре чикләнгән балалар спартакиадасы узды. Җиңүчеләр ярышыннан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Әнә шулай бер-берсеннән калышмаска тырышып уйный алсын өчен һәр бала белән даими шөгыльләнергә кирәк. Ике командага бүленеп җитезлектә ярышкан балалар зирәклектә дә сынатмады. Дөрес, аларга әкияттән кунакка килгән җәнлекләр ярдәм итте. Әмма чынлыкта алар алдынгылар хәрәкәте әйдәманнары. Әлеге ярышларда җиңелүчеләр юк. Барысы да җиңүче дип белдерде Чүпрәле районы башлыгы Марат Гафаров бүләкләү тантанасында. Аларның да менә әти-әниләре белән килделәр бүген. Һәм монда алар өчен үзенә күрә бер бәйрәм булды. Чөнки бит әле монда спорт ягыннан гына түгел, монда алар шулай ук бергә аралашалар. Бергә менә дуслашалар инде. Бергә сөйләшеп, һәм менә спорт ягыннан да, бу дуслык ягыннан да, үзләренең менә шундый рухи көчлеге, байлыгы ягыннан да аларга менә шундый мөмкинлек тудырыла дип әйтсәк була. Якташлары кул көрәше буенча дөнья чемпионатының көмеш призеры Петр Мускатинов балаларны спорт бәйрәме белән котлап, хәрәкәттә бәрәкәт булуын искәртте. Мондый ярышлар балаларны командада эшләргә, иптәшләренә ярдәм итәргә, җаваплы вакытта югалып калмаска өйрәтә. Беркайчан да төшенкелеккә бирешмәсеннәр. Тормыш үзе дә көрәш. Анда җиңүче булып яшәү өчен Петр Мускатиновныкы кебек ихтияр көче кирәк. Чүпрәле районында мөмкинлекләре чикле балаларга аерым игътибар күрсәтелә. Социаль яклау бүлегенең спорт мәктәбе, алдынгылар хәрәкәте активистлары, юл хәрәкәте оешмасы белән берлектә оештырылган күңелле стартлар ярышы шуның күркәм бер чагылышы. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары өчен махсус Чүпрәле районыннан.